Элек заманда буладыр bir патша. Ул 70 яшькә җиткән кешеләрне барыбер эшкә ярамыйлар дип үтертә торган була. Бер егетнең була 70 яшькә җиткән атасы. Бу егет атасын үтертәсе килмичә аны озак кына яшереп асрый. Егет урманнан йөреп кайткан саен атасы янына керә икән. Атасы моннан сорый: "Ни хәл, улым? Дөньяда ниләр бар?" Егет күргәнен ишеткәнен сөйләп бирә икән. Шулай бер көнне егет кайта да әтисе янына керә. "Нәрсәләр күрдең, улым? Ниләр ишеттең?" ди әтисе. "Әти, патша вәзирләре белән су буена төшкән иде. Су төбендә яп-якты ялтырап торган гәүһәр күренә. Шуны су төбенә төшеп эзлиләр. Бер нәрсә юк. Менгәч карыйлар, тагын су төбендә ялт итеп тора. Шуңарга бик аптырадылар. Хикмәтен белмиләр." Карт сорый: "Эй, улым, анда су буенда берәр агач бармы?" "Нәкъ шул агач тирәсендә эзлиләр инде." "Ул агач башында кош оясы бармы?" "Бар." "Алайса, ул гәүһәр су төбендә түгел, кош оясында булырга тиеш. Суга шуның шәүләсе төшәдер", ди карт. Иртән торып, патша кешеләре яңадан асылташны барып карыйлар. Күрәләр, гәүһәр су төбендә ялтырап ята. Суга чумалар, тагын юк, таба алмыйча кайтып китәләр. Булар таба алмагач, егет патша янына бара да әйтә: "Падишаһым солтаным, бер сүз сөйләр идем мин сиңа. Бу гәүһәр су төбендә түгелдер. Су буенда агач бар, агач башында оя бар. Шул ояда булырга тиеш." Патша боера. Тиз генә агач башына менеп китәләр дә каз йомыркасы кадәр гәүһәрне алып та төшәләр. Патшаның исе китә моңа. Шуннан вәзирләрен бик ырыша бу. "Үзегез барыгыз да укыган кешеләр. Шул авыл малай кадәр дә акылыгыз юк. Үзегез барыгыз да укыган кешеләр. Шул авыл малай кадәр дә акылыгыз юк." Егеттән сорый: "Моны сиңа кем өйрәтте?" "Үзем белдем", ди егет. Вәзирләрнең егеткә бик ачуы килә. Егет булардан өстен булып чыкты бит инде. Вәзирләр егет өстеннән патшага әләкләп, аны ничек булса да үтермәкче булалар. Патшага барып әйтәләр: "Ул миңа нәрсә күрсәтәләр дә беләм дип әйтә. Без аңа 2 айгыр күрсәтик. Икесе дә бер төсле булсын, авызын да ачып карамасын, янына да барып карамасын. Кайсы карт, кайсы яшь икәнлеген читтән торып кына белсен." "Ярый", ди патша. Егетне чакыртып ала да әйтә: "Иртәгә килерсең. Без сиңа 2 айгыр күрсәтербез. Шуларның кайсы карт, кайсы яшь икәнлеген белерсең." Егет бик кайгырып: "Ярар", ди дә кайтып китә. Кайткач атасы янына керә. "Улым, ни хәл?" ди атасы. "Әти", ди егет. "Гәүһәр син әйткәнчә кош оясында булды. Тик патша миңа бүген тагын бер авыр мәсьәлә бирде әле." "Эй, улым", ди атасы. "Аның өчен хәстәрләнмә. Ул берни түгел. Иртәгә барырсың, 2 айгыр китерерләр. Аларның яшен шуннан белерсең. Яшь айгыр ерактан ук уйнаклап килер. Карт айгыр башын борып, яшь айгырга юл бирер." Егет иртән торып барды. Вәзирләре белән патша да килде. 2 айгыр китертте, икесе дә бер төсле, икесе дә бер тигез. "Моның кайсы карт, кайсы яшь?" дип сорадылар. 2 айгыр 2 яктан кара-каршы киләләр. Яшь айгыр әллә каян тузгып килә. Карт айгыр башын иеп кенә уза. Егет әйтә: "Менә монысы карт айгыр, монысы яшь айгыр." Шаккаталар егетнең белгәненә. Икенче көнгә тагын бирем әзерлиләр. Багана кебек берәр сажынлы 2 агач. Икесе дә шоп-шома итеп юнылган. "Шушы агачларның кайсы башы уч, кайсы башы төп була, шуны бел", диләр. Егет бик хәстәрләнеп кайтып китә. Кайткач тагын әтисе янына керә. "Айгырны белдем, әти, син әйткәнчә булды. Миңа шишәргә тагын бер мәсьәлә биреп җибәрделәр. Бер тигез юнган 2 агач. Тышыннан бер нәрсә дә беленми.
Шуның кайсы башы үч, кайсы башы төп икәнлеген белергә кирәк. Эй, улым, кайгырма. Ул агачны суга салырга куш. Суга салгач, үч башы өскә калкыбрак, төп башы төпкә батыбрак торыр. Иртәгесен китә егет торып. Шып-шыма итеп ике агач юнып куйганнар. Менә сиңа ике агач. Юнып та карама, күтәрмә дә. Кайсы башы үч, кайсы башы төп икәнен бел, диләр. Суга салып карагыз әле, ди егет. Суга салалар. Агачның бер башы бата, икенче башы өскә калка. Егет әйтә: "Менә бу башы үч, монысы төп була." Тагын белде бит бу. Патша бик гаҗәпләнеп егеттән сорый: "Моны сиңа кем өйрәтте?" "Үзем белдем", ди егет. "Юк, син әле моны белерлек түгел. Яхшылык белән әйтмәсәң, мин сине астыртам", ди патша. Шулай дигәч, әйтмичә булдыра алмый бит инде. Минем 70 яшьлек әтием бар. Аны үтертмичә яшереп асрыйм. Миңа шул акыл бирә, ди егет. Шуннан соң патша әйтә: "Дөньяда картлар да бик кирәк. Картлардан башка дөнья бармы икән? Минем әмерем, моннан соң картларга тимәскә кирәк."